Demek, 14-нче бүлек, Яхья буенча яхшы хәбәр. Раббыбыз гайса безгә түбәндәге сүзләр әйтә. Борчылмагыз, Аллаһыга ышаныгыз һәм миңа ышаныгыз. Минем атам йортында торыр урын күп. Әгәр дә алай булмаса, мин сезгә әйткән булыр идем. Мин сезгә урын әзерләргә барам. Барып урын әзерләгәч, сез дә мин булган урында булсын өчен, янә килеп, сезне үз яныма алачакмын. Мин бара торган урынга сез юлны беләсез. Томас Гайсәгә: Раббым, кая баруыңны белмибез, шулай булгач, анда бару юлын каян белик инде, диде. Гайса аңа: Мин юл, хакыйкать һәм тормыш. Минем аркылы үтмичә атам янына беркем дә килә алмаячак. Мине беләсез икән, минем атамны да белерсез. Шушы вакыттан башлап сез аны беләсез һәм аны күрдегез, дип әйтте. Раббым, безгә атаны күрсәт һәм без канәгать булырбыз, диде аңа Филипп. Филипп: Мин никадәр вакыт сезнең белән бергә булып та, син мине белмисеңме, диде Гайса. Мине күргән кеше атаны да күргән була. Ничек инде син безгә атаны күрсәт дисең. Монда Раббыбыз Гайса безгә күп нәрсә турында әйтте. Безгә зур өмет бүләк итте. Нәрсәгә хәзер без өмет итә алабыз? Нәрсә көтә алабыз? Беренчедән, борчылмаска кирәк. Борчылмагыз. Аллаһыга да ышаныгыз, миңа да ышаныгыз. Ничек аңа ышанырга? Ул пайгамбер икәненә ышанырга? Яки икенчерәк? Нәрсә Раббыбыз Гайса үзе әйтә бу уңайдан? Башта, минем атам йортында турыр урын күп. Һәм мин сезгә урын әзерләргә барам. Күктә урын әзерләргә. Бер пайгамбер дә безгә күктә урын әзерләй алмый. Бары тик Аллаһы Тәгалә үзе. Менә Гайса әйтә: Мин сезгә урын әзерләргә барам. Атам йортында турыр урын күп. Аннары әзерләгәч, нәрсә була? Мин яна килеп, сезне үз яныма алачакмын. Ни өчен? Сез мин булган урында булсын өчен. Ул безнең белән бергә булырга тели. Һәм үзенең шәкертләренә яна килеп, ул аларны алачак, һәм алар һәр вакыт мәңге Гайса белән булачаклар. Һәм әйтә: Мин бара торган урынга сез юлны беләсез, дип әйтә. Тагын әйтәсебез килә. Нәрсә? Гайса чыннан да узакламый кайта. Без генә түгел, мисал өчен исламда моңа ышана кешеләр. Алар хәзер Гайсаны көтәләр, Махди көтәләр. Гайса кайтырга тиеш аларның тәгълиматы буенча һәм монда үзенең патшалыгын урнаштырыр. Без дә беләбез, Гайса кайтырга тиеш. Ләкин айырма бар. Исламча мисал өчен Гайса тагын үлә, башта үләнә, үлә һәм күмелә. Без беләбез, Гайса инде икенче тапкыр үлмәс. Ул әйтә: Мин үлгән идем, хәзер мәңге теремен. Һәм үлем һәм тәмук ачкычлары минем кулымда. Һәм ул безгә нәрсә әйтә? Мин юл, хакыйкать һәм тормыш. Нинди юл? Аллаһыга бердән-бер юл. Минем аркылы үтмичә атам янына беркем дә килә алмаячак.
Икенче сүзләр белән, бары тик минем аркылы гына Аллаһыга, атам янына барып була. Минем аркылы үтмичә, атам янына беркем дә килә алмаячак. Ни өчен Гайса бердәнбер юл? Ул үзе әйтә, фактически. Мин Аллаһыга, атам янына бердәнбер юл. Ни өчен? Без искә төшерергә тиешбез, ничек кешеләр Аллаһыдан аерылган булган. Адам белән Хаува, безнең ата-бабаларыбыз, алар гөнаһ кылгач, Аллаһының әмерен бозып, алар Аллаһыдан аерылган булганнар. Аллаһ аларны кисәтте, алдан кисәтте. Менә моны эшләсәгез, сез үләчәксез. Күп кеше белми, ни өчен кешеләр үлә, ничек үлем бу дөньяга кергән. Кешеләр белми. Изге язма безгә моны ачып бирә. Без беләбез, үлем беренче кешеләрнең гөнаһлары аша бу дөньяга кергән. Һәм шуңа күрә Адам белән Хаввадан башлап бөтен кешеләр гөнаһлы булып туалар, һәм үлем аларны үзенә ала. Бу Аллаһының законы, кануны. Ул әйткән алдан гөнаһ өчен аҗр үлем. Шуңа күрә бу безнең өчен кайгы, хәсрәт, кешеләр үлә. Безнең ниндидер өметебез бармы, юкмы? Кеше зиратка килгәч, зират кешеләргә нәрсә турында хәтерләтә? Тормышыбыз мәңге түгел. Ләкин без Гайсага караганда, яз көннәрендә бөек байрам килә, Коткарылу байрамы, Русча Пасха байрамы килгәч, без нәрсә әйтәбез? Гайса үледән терелде. Менә бу байрам аша без аңлыйбыз нәрсә? Үлем мәңге түгел. Үлем вакытлыча гына. Зират безгә үлем тормышыбыз мәңге түгел дип хәтерләтә. Бу байрам, Гайсаның үледән терелүе безгә үлем мәңге түгел дип хәтерләтә. Бу безнең өчен зур өмет, зур шатлык, һәм без беләбез, әгәр үлсәк тә, без аннары үледән тереләчәкбез. Икенче урында 11-нче бүлектә Гайса үзе әйтә: Мин үледән терелү һәм тормыш. Миңа иман итүче үлсә дә яшәячәк. Гайсага шөкер, ул безгә үледән терелүгә юл ачып бирде. Һәм без, әгәр без үлсәк тә, безнең өчен бу куркыныч түгел, бу вакытлыча гына була. Гайса безне үледән терелтәчәк. Ул үзе әйтә: Мин аны ахыр заманда, соңгы көннәрдә үледән терелтәчәкмен. Аның шундый вәкаләте бар, кешеләрне үледән терелтергә. Чөнки ул үзе үлемне җиңде. Шуңа күрә ул әйтә: Үлем һәм тәмук ачкычлары минем кулымда. Әгәр ул үзен дә үледән терелткән булса, безне дә үледән терелтәчәк. Һәм икенче кеше түгел, нәкъ менә Гайса безне үледән терелтәчәк. Шуңа күрә ул әйтә: Мин бердәнбер юл Аллаһыга. Минем аркылы үтмичә, атам янына беркем дә килә алмаячак. Ни өчен? Чөнки нәкъ менә Гайса кешеләрне үледән терелтә. Һәм ата йортына аларны кертәчәк. Тагын бик гаҗәеп сүзләр, Гайсаның гаҗәеп сүзләре бар. Мине күргән кеше атаны да күргән була. Бер нинди кеше, бер нинди пәйгамбер шундый сүзләр айта алмый. Мине күргән кеше атаны да күргән була. Бары тик чыннан да Аллаһы улы, Аллаһы сүзе, Гайса, ул Аллаһының чагылышы. Шуңа күрә шундый сүзләр әйтә ала.
Мине күргән кеше атаны да күргән була. Гайса безгә чыннан да Аллаһыны күрсәтте. Нинди ул Аллаһы? Аның мәрхәмәтен, аның мәхәббәтен, кайгыртуын, ничек ул кешеләрне ярата. Гайса бу дөньяга килгәч, безгә моны ачыктан күрсәтте. Ничек ул кешеләрне ярата, ничек ул аларны савыктырган, аларны үледән терелткән, аларны яраткан. Аны кадаклан вакытта ул ничек дуга кылган атасына. Кичер аларны. Алар белми нәрсә эшлиләр. Ул аларны ләгънәт итмәде. Ул атасыннан сорады. Кичер аларны. Алар белми нәрсә эшли. Нәкъ менә шундый Аллаһының мәхәббәте ул безгә күрсәткән. Чөнки Аллаһы дөньяны шул кадәр яратты ки, улына иман китерүче беркем һәлак булмасын, бәлки мәңгелек тормыш алсын өчен ул үзенең бердәнбер улын бирде, курбан итте. Шуңа күрә без хәзер Аллаһыга рәхмәтлебез һәр вакыт. Без аны Гайса шаданлыйбыз, мактыйбыз. Менә чөнки ул безгә зур өмет бирде. Хәзер безнең чыннан да зур өметебез бар. Гайса безнең өчен урыннар күктә әзерли һәм аннары килгәч безне үз янына алып, без һәр вакыт аның белән булачакбыз. Әлбәттә, күктә генә түгел, җирдә дә Гайсаның патшалыгы була һәм без аның белән патшалык итәбез. Ләкин башта ул безне үзенә күккә үз янына ала. Һәм без анда аның белән булачакбыз, шатланырбыз һәм бергәләп инде бу җиргә килгәч аның Гайсаның патшалыгын без урнаштырабыз монда. Гайсага шөкер, ул безгә шундый мөмкинлек, шундый өмет бүләк иткәне өчен аңа рәхмәт әйтәбез килә. Моны онытмагыз һәм аңа һәр вакыт моның өчен рәхмәт белдерегез.